Һәр гаиләнең үз традициялары, үзенә генә хас гадәтләре була. Һәр гаилә нәрсәгә дә булса сәләтле. Туган як тарихында якты эз калдырган гаиләләр шактый. Әнә шундыйлар белән танышырга, аларның сәләтләрен ачарга тарихта без излебез конкурсы мөмкинлек бирә. Бу конкурска инде минем кайнанам бик каты итеп әзерләнде. Бездә инде бик булыштык. Дөрестән дә бик җаваплы, катлаулы дип әйтсәк тә була. Безнең 300 еллык тарихыбыз булган. 3 буын. Күрсәтәбез безнең инде оныкларыбыз, балаларыбыз, оныкларыбыз инде әниләрнең, әтиләрнең оныклары, балалары үзләренең 7 буын әби бабаларын беләләр. Хәзерге заман өчен бу инде бик зур сөенеч дип әйтер идем. Әмәкәйдән Резида һәм Илгизәр Шамслар 9 кешелек делегация белән килгән. Алар район турында 2нче тапкыр катнаша. Безнең инде килдебез 2007 елдан бирле шушы нәселебезнең шәҗәрәсен төзеде. Ул инде безнең бердәнбер энебезнең иптәше, укытучы. Һәм инде шушы үзебезнең нәселебезнең, Шамслар нәселенең инде шушы шәҗәрәне без инде үзе буыннан буынга балаларыбызга, оныкларыбызга да тапшырырга һәм аны инде чылбырын үзмәскә дип, шушы конкурста катнашырга ризалаштык. 50 яшь булсалар да, тугаштан Диләрә һәм Илнур Шиһаповлар нәселләренең 8 буын әдәби бабаларын белә. Тарихта без изле конкурсында без катнашырга булдык шәҗәрә белән. Шәҗәрә бездә безнең 8 буын әби бабайларыбыз һәм үзебез күрсәтелгән. Мондый бәйгеләр бик кирәк дип уйлыйм. Алар гаиләбезне ныгыта, әби бабайларыбызның тарихын белергә ярдәм итә. Шәҗәрә ясаганда туганнар белән аралаштык, милли традицияләребезне белдек. Мәдәният йорты файсында гаиләләр күргәзмә оештырып, анда телеңне йотарлык милли ризыклар да, шифалы үлән чәйләр дә, нәсел агачлар да, кул эшләр дә, ата-бабадан калган ядкарлар да урын алган иде. Дәвамлы конкурс без аны инде нинди дәрәҗәдә, югары дәрәҗәдә икәнен беләбез. Ел саен республика күләмендә катнашырга тырышабыз. Бүгенге көндә безнең җирлектә шу район этабында үткән конкурсның катнашучыларга нәрсә генә әйтим. Беренчедән бу 3 гаиләдә район җирлегендә бик үрнәк гаилә. Шамслар гаиләсе булса да, Исламовлар гаиләсе булса да, Шигаповлар гаиләсе булса да, алар җирлектә үзләренең нәселләре белән, үзләренең гаиләләре белән төп из калдырган гаиләләр дип саныйбыз. Конкурс шарты буенча сәхнәдә гаиләләр визит карточкасын тәкъдим иттеләр. Илүсә һәм Илфат Исламовлар 7 буын нәселне белергә, туган телебезне, әти-әниләрне онытмаска өндәде. Резида һәм Илгизәр Шамслар фамилияларын тарихы белән таныштырды. Җырга моңга сәләтле булуларын раслап, гармунда, мандолинда уйнап, биеп күрсәтте. Шиһаповлар да үз гореф-гадәтләре, гаилә бәйрәмнәре бар. Яшьләр әлеге традицияләрне балаларына, киләчәк буыннарга да тапшырачагына ышандырды. Тарихта без излебез шәҗәрәләр фестиваленең муниципаль этабында җиңүче дип Әмәкәй авылыннан Шамслар гаиләсе игълан ителде. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе.